Татарстан Республикасы прокуроры Нурлат буенча үзенең кешелекле визитын Кизле авылыннан башлады. Бердә прокурор белән очрашуга килгән 4 Нурлатлыга шәһәр прокуратурасында көтеп торучы тагы 7 Нурлатлы истәлде. Мөрәҗәгатьләре төрле булса да, прокурорга кешеләр соңгы өмет белән килә. Барлык инстанцияләрне үтеп тиешле ярдәм яки гаделлек таба алмаган гражданнар алар. Вопросы были различные. Сорауларның барысына да җавап бирергә тырыштык. Кайбер гаризаларны үзебез белән алдык. Икенчеләрен район прокурорына карарга калдырдык. Минемчә, җирле хакимиятнең халык белән эшләү юнәлешендәге кимчелекләре аңлашылмаучанлыклар тудырганда, кешеләр үз гозерләренең җавапсыз калуына канәгатьсезлек белдерә һәм тигез хокуклы булмаган мөнәсәбәттән зарлана. В плане вот такой местной. Гражданнарны кабул итүдән соң Илдус Нафиков хокук саклаучылар, дин әһелләре, иҗтимагый оешмалар җитәкчеләре белән очрашты. Милләтара низаклар, миграция сәясәте, икътисади проблемалар буенча аларның да әйтер сүзләре күп җыелган иде. Приходится слушать такие страхи людей, что вот салафиты, ваххабиты, на самом деле, что есть ли такие тенденции или нет. Последние 3 года 112 коммерсантов ИП-ЧТ семейные закрылись. И они погонных земель исконных уехали то Самару, Ульяновск или Казань. То есть мы их прогнали, этих людей. Задача местных властей создавать условия и выискивать инициативных людей, максимально помочь, именно развивать производство, открывать дополнительные рабочие места. Әйтергә кирәк, Илдус Нафиковның шәһәребезгә икенче тапкыр килүе. Республика прокуроры постына сентябрь аенда гына килгән кеше ул, әмма системаны да булган проблемаларны да яхшы белә. Шулардан чыгып районыбызда булган вакыйгаларга үз бәясен бирде ул. Если что-то был, какой-то конфликт был, какой-то... Низак булган икән, димәк, кешеләр белән аралашу, тиешле игътибар җитеп бетмәгән. Кешеләрнең гаделсезлекне сизүендә, кемнеңдер хокуклары күбрәк, кемнеңдер азрак дип санавында безнең хатабыз. Мин монда дин ара, милләт ара низаклар булган дип уйламыйм. Хөкүмәт үзенә, халык үзенә, һәркемнең хокуклары тигез якланган булырга тиеш. Что есть власть, есть народ. Татарстан Республикасы прокуроры Илдус Нафиков кешеләрнең мөрәҗәгатьләре күп булуын истә тотып, монда очрашулар киләчәктә дә уздырылачак дип белдерде. Ә Нурлатта исә бу эштә аңа яңа билгеләнгән шәһәр прокуроры вазифаларын башкаручы Руслан Галиев ярдәм итәчәк.